Асылыш. 7-нче бүлек. Шунан һуң мин ердің 4 мөйешендә торучы 4 фәрештәне күрдем. Улар ергә лә, диңгезгә лә, бер генә агачка ла исмәһен өчен ердің 4 елен тотып торалар ине. Мин тагы көнчыгыштан күтәрелгән һәм кулында Алла мисәте тоткан 2-нче фәрештәне лә күрдем. Ул ергә һәм диңгезгә зыян килтерергә вәкаләт бирелгән 4 фәрештәгә көчле тавыш менән былай тине: Без Алла кулдарының моңлайларына мисәт хукканга тиклем ергә лә, диңгезгә лә, агастарга ла зыян килтермәгез. Мин мисәт хугылган кешеләрнең ханын ишеттем. 144 мең кешегә мисәт хугылгайны. Улар бөтен Израиль кабиләләре араһыннан ине. Яһүдә нәселеннән мисәт хугылган 12 мең кеше, Рувим нәселеннән 12 мең, Гат нәселеннән 12 мең, Асир нәселеннән 12 мең, Ниффалим нәселеннән 12 мең, Манасия нәселеннән 12 мең, Симеон нәселеннән 12 мең, Леви нәселеннән 12 мең, Иссахар нәселеннән 12 мең, Завулон нәселеннән 12 мең, Юсуф нәселеннән 12 мең, Вениамин нәселеннән 12 мең кеше. Шунан һуң караным да бихисап күп халыкты күрдем. Уларны һич кем һанап сыга алмас ине. Һәр милләттән һәм кабиләнән, һәр халыктан һәм телдән сыккан был кешеләр ак кием киеп, кулларына хөрмә ботактары тотып, тәхет һәм бәрәс алдында басып торалар ине. Улар көчле тавыш менән: Котылу тәхеттә ултырган Алланан һәм бәрәстән килә, дип әйтә ине. Тәхет, аксакалдар, шулай ук 4 янияһе тирәһендәге бөтен фәрештәләр дә тәхет алдына йөз түбән капланып Аллага сәҗдә кылдылар. Улар: Амин. Аллабызга мактау һәм дан, тәрән акыл һәм рәхмәт, хөрмәт, кудрәт һәм куәт мәңгенән мәңгегә булһын. Амин. Динеләр. Ошо мәлдә аксакалдарның береһе минән: Ак киемле был кешеләр кемдәр һәм кайдан килгәннәр? дип һораны. Мин уга: Һин беләһең, әфәндем, тинем. Ул миңа былай тине: Улар олы кайгы хәсрәт кисереп килгәннәр. Киемдәрен бәрәстең каны менән юып агарткандар. Шуңа күрә улар Алла тәхете алдында тора. Көне-төн уның йортында уга хезмәт итә. Тәхеттә ултыручы улар өстендә үзенең хаклаусыз сатырын корып куясак. Улар инде бер касанда асыкмаста, һауһамаста, бүтән үзләрен кояшта эҫелек тә көйдермәс. Тәхет уртаһындагы бәрәс уларга көтүсе булыр. Тереклек һуы булган шишмәләргә алып барыр. Алла иһә уларның күҙендәге һәр яшь бөртөгөн һөртөр.